Корбан бәйрәме дәвам итә. Бүген Казанда Зәкят хәйрия фонды мохтаҗларга корбан ите тарата. Боларга бирдем бит мин. Итләре бик матур күренә. Минем каршыда Булат әфәнде, Зәкят фондының директоры. Әссәламәгаләйкүм. Вәләйкүм әссәлам. Быелгы Корбан бәйрәменә без алдагы елларга караганда ныграк әзерләндек. Узган ел 5 тонна корбан ите тараткан булсак, быел без бу күләмне 5 тапкырга арттырдык һәм 25 тонна ит таратабыз. Бу көннәрдә мохтаҗ гаиләләр турында сөйләгәндә, мохтаҗ гаиләләргә 5 тоннадан артык ит таратыла. Кичә кичә республикабызда 800 гаиләгә ит тапшырдык. Бүген 750 гаиләгә һәм иртәгә 180-190 гаилә планлаштырыла. Моннан тыш тагын Диния нәзарәтебез составына кергән 10 мөселман уку йорты, республикабызда урнашкан 11 төзәтү колонияләре һәм республикабызның 12 социаль хезмәт күрсәтүче оешмаларына да ит тапшырыла. Звонить иттеләр, әйттеләр, килер, ике кешелек бирергә. Тайчинова Рәйсә больницада. Бирәбез, бирәбез. Бөтен кешегә бирәбез без. Бирәләр, апа, көтеп торыгыз инде. Ярар, ярар. Я не себе беру, а за бабушкой, за которой ухаживаю. А в списке не нашли меня. Сказали, всем дадут. Ну ладно, постоим, подождем. Больные все мы, еле-еле ходим. Ну вот, дали маленько, хорошо, спасибо. Я треугольники очень люблю, суп люблю, щи, этот борщ, ну все уж, гуляш, все, что можно из мяса. Прекрасно, спасибо огромное. А каждый год приходите? Нет, сюда? я первый раз. Я первый раз пришла. С праздником вас. Да. Вас тоже всех с праздником, доброго здоровья всем. Субханалла, машалла, ла илаха иллаллах, Мухаммад Расулуллах. Сөяген эткә ярамый ташларга, күмергә кирәк. Иншалла. Димме? Шулаймыни? Да, сөяген эткә бирергә ярамый. Бу корбан ите була. Ә сез үзегез нәрсә пешерәчәксез менә бу иттән? Аллаһ насып итсә, балаларыма, кешеләргә дә өләшермен, Аллаһ насып итсә. Бәлеш ясаячаксызмы? Аш? Чебурек, аш, пылау пешерермен, пельмень пешерермен, Аллаһ насып итсә, исәнлек бирсә, дөнья тыныч булсын. Вот. Аннары кешеләрне сөендерергә кирәк, иншалла. Мескеннәргә кодрәтем җитсә, мескеннәргә беренче юлда бирергә кирәк, иншалла. Самое главное, менә күңелең чиста булырга тиеш. Аллаһ, Аллаһга сыенырга кирәк, балам. Самое главное, Аллаһга шөкер әйтергә кирәк. Сау булыгыз, исәнлек, бәхет, ризык сезгә, балам. Дөньяда. Корбан ите тараткан җирдә журналистларны да күрә. Менә Рәфис Атаказ блогер басып тора. Рәфис әфәнде, әссәламәгаләйкүм. Вәгаләйкүм әссәлам. Корбан ите алырга килдегезме? Юк, алырга түгел. Менә бу чараны күзәтеп, үземнең блогта күрсәтер өчен килдем. Ана ит алу өчен дип уйлый күрмәсеннәр, һич кенә дә алай түгел. Рәфис, син үзең дә бит әле Апанай мәчетендә эшлисең бугай. Әйе, без Апанай, мин Апанай мәчетендә азрак кына йөрим. Аллага шөкер, әлхәмдүлилләһ, безнең Апанай мәчете дә, Апанай мәхәлләсе дә быел бик күп иттереп корбаннар чалдык. Күп-күп иттереп, Аллага шөкер. Ансы бар, ансы дөрес. Мохтаҗларга тараттылармы? Мохтаҗларга да, әлбәттә, мохтаҗларга да таралды. Без аны инде именно менә Гает бәйрәме көнне генә түгел, без ел дәвамында, ел дәверендә мохтаҗларга ярдәм итеп килә Апанай мәхәлләсе. Мохтаҗлар күп. Күп менә именно менә бу мәчет тирәсендә генә түгел, приют человека дигәннәр бар безнең бүтән җирдә караганда, мин бик ни карап барганда, мохтаҗлар бик күп дөньяда, Фагыйлә сеңелем. Һәм ал бөтенесенә дә ярдәм итәсе килә, теге мөмкинлектән чыгып ярдәм итегез дип әйтсәм дә була. Татарстан мөселманнарының Диния нәзарәте пресс-үзәк җитәкчесе Резида ханым белән дә очраштык. Кичә дә тараттык, бүген дә бер төркем кешеләргә, менә хәзер дә, иртәгә дә таратабыз әле. Барлыгы 1700 дән артык мохтаҗ гаиләгә без гаиләне без менә ит белән тәэмин итмәкче булабыз, Алла бирсә. Татарстан Диния нәзарәте исеменнән, шулай бит? Әйе, әйе. Апа, нигә елыйсыз? Сөенечтән. Рәхмәтемнән. Алланың рәхмәте яусын. Аллаһы Тәгаләдән башка миңа беркем ярдәм иткән кеше булмады. Туганнарым да булды, балаларым да булышырлык булмады. Авылдашларым, башка беркемем дә юк. Ә сез кайсы яктан соң? Башкортстаннан. Ә Казанда күптәннән яшисезме? 78 78 елны килгән идем. Ә болай корбан итеннән нәрсә пешерәчәксез, апа? Алла бирсә, шулпа, шулпа яратам. Шулпа яратам. Менә шушындый чаралар кирәк дип уйлыйсызмы? Субханалла, машалла, кирәкмәгән кая инде, бар инде ул. Мин әйтәм инде, мин әйтәм. Мохтаҗ хәзер кеше әйбәт, рәхәт яши. Мин әйтәм, төрле кеше бар. Бик кирәксенгәннәре дә бар, ялгызы бала үстергән кешеләр бар, бала укыткан кешеләр бар, мин әйтәм. Нишләп кирәкмәс инде ул, мин әйтәм. Кеше микән, кеше белми инде, үз, үз башына төшмәсә. Ә сез үзегез үз гомерегездә корбан чала алдыгызмы? Берәр тапкыр булса да. Чала алдым, әйе, инде авылга, авылга кайткан идем монда. Тукта, ике микән? Өч, берсе нәзер корбаны чалдым, улым авырткач инде. Аннары соң ике тапкыр болай Аллаһы Тәгалә ризалыгы өчен ике тапкыр чалдым. Авылга кайткач анда арзан 5000гә генә алган идем. Записаны, и мы стоим, как будто Монда төрле гаиләләр, без аларны ковид булгач ачык һавада оештырдык ит таратуны һәм аерым бер тәртипкә куйдык. Өченче яртыда берничә кеше килә, төркем-төркем, ягъни ярты сәгать саен. Өчтә бүтәннәре килә, дүртенче ярты. Ә менә урын өстендә ятучы авыруларга, бәлки менә хастаханәләрдә ятучыларга менә Корбан ашы, корбан ите тарату оештырылмыймы? Корбан ашлары мәҗлесләре элеккеге кебек хәзер оештырылмый, чөнки инде ел ярым пандемия шартларында яшибез. Э, ләкин без пандемия вакытында бер генә көнгә дә ябылып тормадык. Безнең фондыбыз гел эшләде. Һәм э, бездә бу эш тәҗрибәсе инде бай. Без э, күп мохтаҗларыбызның йортларына кадәр илтеп бирергә тырышабыз. Бу эштә безгә волонтерлар, автоволонтерлар булыша. Әйбәт инде хәзер, хәзер әйбәт инде. Шөкер Аллага. Ашарга, эчәргә бар, киенергә бар. Шатлык белән яшәргә генә. Списокта булмаган кешеләр 225 33 22 телефон номеры буенча шалтыратып, Зәкят фондында язылырга мөмкин. Ә менә безне караган киләсе елларда э, корбан ите белән тәэмин ителәсе килгән кешеләр нишләргә тиеш? Шулай ук безнең Бер номер бар. Мохтаҗлар өчен дә, ярдәм итәргә теләүчеләр өчен дә. 225 33 22 Казан шәһәре, Тукай урамы, 89 нчы йорт. Алдан сезгә инде заказ биреп куярга кирәк. Исемлеккә керер өчен. Әйе. Рәхмәт. Су алыйм әле дип торам инде мин. Бутылкамны тотып торам, бутылкамны алып барган идем инде. Алып барган суым бетте дә, тегеннән фильтрдан су алып бирәләр инде. Аннан җаныма су бик матур бер Яшь кенә кыз дип әйтим инде, ханым дип әйтим инде. Мин килде дә, апа ди, аласызмы ди. Мин әйтәм, юк, юк, э, кызым, мин алмыйм, мин су алырга гына торам дидем. Апа, нәрсә ашыйсыгыз килә ди. Мин әйтәм, бер нәрсә ашыйсым да килми, су алырга гына килдем мин димен. Апа, бүген бәйрәм көн ди. Әйдәм мин сезне ди, сыйлыйм әле ди. Юк, мин әйтәм, ашыйсым килми, ашап килдем, кирәк түгел, мин әйтәм. Шул бала юк, юк ди, э, ни, апа ди, дигән ошаттым ди, апа ди, мин сине сөйлисем киләм бүген бәйрәм көн ди. Менә бит нәрсә дип әйтәм инде. Бу ислам диненең куәтен, көчен әйтәсем килә инде. Менә шул шәфкатьлелек, мәрхәмәтлелек, менә бер-береңне аңлау дигән, бер-береңә кешелеклелек дигән, бер-береңә олылыклау дигән сүз бит инде бу. Мин менә шуны шуңарга хәйран калып рәхмәтемне укыдым инде. Просто миңарга аның биргәне түгел, ә ислам дин шушындый куәттә булганына минем менә әйтәм, Алланың рәхмәте яусын. Рәхмәт сезгә, бәйрәм белән. Бәйрәм белән сезне, Алланың рәхмәте яусын. Бәхетле булыгыз, рәхәт яшәгез. Рәхмәт сезгә.